Әйдә шаярт финал. 2023 елда катнашкан командалар. Замба, Тегени, Сорман трактористлары, Алабуга, Иштирек, Профкомит, Алексеевс җыелма командасы, авыл малайлары һәм кызы, сетевая компания һәм биклән бурычлары. Ә хәзер каршы алыгыз. Актаныш Нәмәкәй. Соба егетләре, соба! Кышыткан, Орша! Тукай районы җыелма командасы! Һәм Дилюсула! Финалны башлыйбыз! Қаршылығыз ойынның алып барушысы Руслан Харисов! Сәлем, хәйрле кич тамашачы, хәйрле кич телевизор караучылар, хәйрле кич Казан! Исәнмесез? Казан гына түгел, монда бит бүтін районнар җыелган. Районнар, сез мондамы? Дуслар, барчабызда монда, чөнки ниһаят финалда килеп җитте. Дуслар, ел буе күп кенә командалар финалга чыгыр өчен ярышты. Әмма дә ләкин 5 кенә команда бу максатка иреште. Алар белән без таныштык, әйдәгез аларны алкышлыйбыз. Сезнең каршыгызда финалистлар! Тик гадәттәгечә тагын бер команда бар, тагын бер такым бар, ул да булса жюри әгъзалары. Гадәттәгечә алар минем янымда гына утыралар, әмма дә ләкин без яңа урында, яңа залда, шуңа күрә алар уртада, каядыр еракта. Менә бит алар. Гади тамашачы сыман утыралар. Әйдәгез алар белән дә танышып китик. Бүген жюрида Татарстанның тай казанган артисты Хабриев! Әбри, ул мәзәкне аңлатырга кирәкме тамашачыга? Син бит мине аңлаттың, теге ат казанган ат. А ул тай, типа бәләкәй. Аңладыгыз. Тай казанган артист. Бәләкәй түгел инде. Тай атның баласы була. Бәләкәй була бит ул. Ансы пони була бит аның. Яра, пони улу да була ул. Әр айрым сөйләшербез. Ярый, давай. Аны барыбер кисәләр, борчылма. Татар эстрадасыз җырчысы, Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова! Менә бу кешене бик яратам, мин аның җырларын яттан беләм. Бармы яңа җырлар, брат, дип сырылар аннан гел. Беренчеләрдән булып татарча рэпны популярлаштыручы Шәкүр! Элек мин аны күп иттереп сөйлидем ул кеше турында. Менә кыска гына хәзер. ТНВ каналының алып баручысы Айваз Садыров! Әйдә шаяр тапшыруның җитәкчесе, Шалт Мөхәммәтҗан тапшыруның җитәкчесе, стендап комик Рамил Агдиев! Жюри белән таныштык, жюри әзер, зал әзер, телевизор караучылар әзер дип өметләнеп калабыз, командалар да әзер, әмма дә ләкин бу сүзләрсез без уенны бер кашанда башламыйбыз. Командалар, такымнар, без булдырабыз! Рәхмәт! Такымнар сәхнә артына китте, әзерләнәләр беренче бәйгегә.
Ә мин сезнең өчен, тамашачылар өчен, телевизор караучылар, жюри әгъзалары өчен сөйләп китәм. Бүген безнең 4 бәйге, финал буларак инде 4 бәйге. Беренче бәйге традиция буенча сәламләү бәйгесе инде ул ел сайын ничәмә еллар шул бер бәйгедән гел башлана безнең уеннар. Икенче бәйге яңа сүз, тагын матур сүз, тәмәрез дип атала, ягъни разминкасын барысын да ишеткәне бардыр, аңлыйсыз нәрсә икән, нәрсә турында әйткәнемне. Тәмәрез ул разминка. Менә. Өченче бәйге капитаннар безнең чыга. Капитаннар бәйгесе дип атыйбыз biz аны. Һәм 4нче бәйге йолдызлы номер дип атала. Шулай ук сезнең яныгызда, каршыгызда, өстәлегездә 3 смайл. Күрсәтегез әле зинһар өчен. Йылмая торган смайл, моңсу смайл һәм көлә торган смайл. Менә өчесе дә бармы? Айваз, моңсуны сразу алып ат, пожалуйста. Бүген финал әйдә. Әйдәгез башлыйбыз. Беренче бәйгегә күчәбез һәм беренче булып Актаныш районыннан Нәмәкәй такымы каршы алыгыз. Үзебезнең рәхмәтләребезне әйтеп китәсебез килә инде Актаныш район башлыгы Зарипов Ленар Рафак улына, үзебезнең спонсорыбыз Салихов Ирек Фәрит улына, әтиәннәребезгә һәм дә инде җитәкчебез Нурлыев Алмаз Нурулла улына һәм Паласком төркеменә. Рәхмәт сезгә. Алга! Хөрмәтле тамашачы, уен яңа бинада уза. Шуңа күрә без чыгышны аштан башларга уйладык. Яңа урынга җыелдык, дуа кылырга кирәк. Жюри әгъзалары вакытында килеп, вакытында китәргә өйрәнсәләр иде. Амин. Шәйләрен тизрәк эчеп, уеннарны вакытында башлануын насыйп әйлә. Амин. Рамилнең татар теленә шифа бир. Амин. Финалга җитмәгән командаларның рухларын шат кыл. Амин. Әлеге дуадан хасил булган әҗр савапларын 7 буыннан 70 буынга кадәр кеше көлдереп биргән командаларның рух шәрифәләренә ирештерсәң иде. Амин. Дирбешке утларындан сакла Раббым. Амин. Аллаһу әкбәр. Жарар дуслар, жаңа бинаның җиннәрен кудык. Хәзер үзебезнең җиннәрне чыгарыр вакыт. Кемгә дә таныш безнең уенда, үзенчәлекле чыгыш безнең җиңүдә. Үзебезнең кулларда без кабат калабыз шаяр тарихында. Без кабат калабыз шаяр тарихында. Казан! Тек мин аңламадым. Кайда Илгизәр? Син белмисең менә? Юк. Без бит акча җидек тыга кашлаттык. Илгизәр чык әле. Чыкмыйм мин булай. Соң чык инде мәзәк бит. Җиттеме сезгә юкмы, ә? 2 сезон инде менә кашлар турында шаяртасыз. Башка тема юкмы әллә? Әйе, Илгизәр, килешәм. Башка шаяртмаспыз. Әйтегез, гомумән теманы үзгәртик. Минем сорау бар. Илгизәр, синең яраткан машинаң нинди ул? Во, Nissan Qashqai. Соң ул үзе башлый бит. Мин яратам сине Башкортстан, татарларың өчен яратам. Здесь даже солнца не видно. Болытлымы бүген? Юк. Наконец-то. Гафур, мин аңламадым. Кая синең смокинг? Син жүләрме әллә? Күрмәдеңме әллә анда ишек янында язылган no smoking дигән? Зажигалка бармы берәгездә? Юк. Гафур, син ник чыктың?
Мен білем ничек сезгә финалда җиңәргә. Карагыз, җиңер өчен үзегезне жәлләтергә кирәк. Юк инде, алай дөрес түгел. Минем әтиәниләр андай берне гомумән кабул итмиләр. Минем дә әтиәни булган булса, мин аларда кабул итмәсләр иде. Юк, Гафур, безгә үзебезне жәлләтергә ярамый. Бу әйберне минем кызым күрсәм, яның күзеннән чык карыйм, ә? Мин дә үземнең кызымның күзләренә карар идем. Аның күзләре булган булса. Гафур, дусларың күрсә ни әйтерләр? Алар булай да бөтен нәрсәне күреп торалар. Дусларым. Нәрсә сөйлисең син без монда бит? Сез дә күрәсезме аларны? Ey operatör. Ey biri bilen. Zalda var mı montajörler? Yara bizim montajlarına. Eyde eytindi. Нәрсә не ул? Бей, кишәге мәзәкне? Нинди мәзәк? Бей, ничеген кеше үзең әйткәнең бит сәхнәгә чыккач әйтәм дидең. Оныттым бит. Бей, исеңә төшер? Искә төшерер өчен кичәге вакытка кайтырга кирәк. Ярар. Ну, әйдә. Исеңә төштеме? Тагын берне эчкән идек. Ярар. Әйдә тартып керәбез. Юк, балконда уйлап тапмадык без бу мәзәкне. Нәмәкәйләрем, минем турында да, Алмаз абыйыз турында бір-екі сөз әйтеп кетерсіз бит инде. Мин сезне 2 ел буе җитәкләдем. Мин сезнең опора. Так себе опора икән. Яра сөйләп тормагыз. Әйе, кызлар бар иде, кызлар. Юк, Илгизәр, син хәзер шынлапмы? Мин сиңа хәзер кызлар каян табам? Ну, мәзәк кирәктер бит. Ярар. Кызлар, чыгыгыз. О, кызлар, сәлам, хәлләр ничек? Денис йокларга киткән иде. Юк, может, мин ул вакытта йокламаганмындыр? Йокладың. Юк, егетләр, бу мәзәк шулай нык кирәкме, ә? Денис, бар йокла. Стриптизерша бар иде, әйе. Ярар. Егетләр, сез минсез стриптизерша чакырдыгызмы ни? Бар йокла! Юксаң, стриптизерша буш урындык каршында биемәгәндер инде. Руслан, ул бит анда вообще юк иде. Ну, бар, әйт хәзер үзенә, бар, әйт, бар. Юк, Илгизәр, син аңлыйсыңмы? Әйдә шаяртта алып барышыны куллану дөрес түгел. Алай ярамый. Ярый, егетләр, нормаль. Аннарысын безнең әле дискотека башланды бит. Ярар. Ну, ничек? Исеңә төштеме? Әйе, искә төште. Ого, иде сөйле. Беләсезме, кукмара белән сабаны кушсаң нәрсә була? Юк. Байлар табасы. Әйбәт мәзәк, брат, әйбәт. Иртәгә моны КВНда сөйләрсең, яме язып куй. Мин сезгә сөйләмәдемме ни? Юк. Минем бит хәтер феноменальный. Ого. Бүтән нәрсәне истә калдырам. Әйбәт. Дуслар, әйдә шаярт ул менә гади генә уен түгел. Бер мәзәкне уйлап табыр өчен без төннәрен йокламыйбыз.
Үзебезнең сәламәтлекне жәлләмибез. Һәм сез шул мәзәкләрдән күлмәгәндә, уйлагыз әле, нәрсә аркылы гына безгә үтәргә туры килә. Даже мине жәлләттеләр. Ике сезон шаяртта Болды бик күп чыгыш Ләкин бүгенгә максат Чемпион актаныш Чемпион актаныш Әйдә шаярт йөрәкләрдә Тапалдырды һәммә безнең күңелләрдә Тагын бер сезон уйнап китәр идек Тик спонсор әйтте хушлашырга вакыт Сезнең каршыгызда 2 сезон буе нәмәкәйләр иде. Рәхмәт. Актаныш Нәмәкәй! Алкышлар, молодцы! Шәп башладылар. Біз инде барыбыз хәзер карыйбыз жюри әгъзаларына, сезнең якка карыйбыз, сезнең смайлларга карыйбыз, көтәбез команда нәрсә, такым нәрсәдер көтә. Барлык жюри әгъзалары да көлә торган смайл күтәрде. Максималь баллар. Микрофоннарыгыз бармы? Әйтер сүзегез бармы? Буламы? Кем әйтер? Кем башлый? Хор, Амил әйдә. Әйе, сәлам барыгызга да. Минем хатын Актаныштан. Әйе. Ләкин бу көлә торган смайлик аңа күрә түгел. Дөрес әйттемме? Вообще молодец, пока. Пока яхшы барам пока. Туктамайды. Әйе, минем турында мәзәк бик ошады. Ярый, шулай булыр, шулай булсын. Алла бирса, татар теле яхшыра да яхшыра. Актаныш бүген, белмим, 1 дәрәҗәгә, 10 дәрәҗәгә яхшырак булды. Дуслар, егетләр, кызлар, бик зур рәхмәт. Актаныш, браво, Актаныш, афарин. Планканы бик югары куйганнар. Кемнең таләбе буенчадыр, нәгазерләнгәннәр шундап та әллә мин юмордан читтәрәк калганмын, әллә сез бик үскәнсез, башы бик күңелле булып китте әле моның. Рәхмәт. Син дә сөйлисең, давай әбри. Әйдә, мин юк. Иртәнгә кадәр, давай. Бөтенесе белән дә килешәм. Бик ошады, бик әйбәт. Бер генә үтенеч Рахматуллинны күбрәк күрәсе килгән иде. Видеосын җибәрермен, братан. Килештек. Миндә full версиясе бар. Тагын әле димәкче идем. Ренат абу үзе бирде, full версиясе бар. Анда синдә бар бугай. Ярый, әйдәгез. Алкышлар, Нәмәкәй Актаныш. Без дәвам итәбез. Киләсе такым Арча педагогия көллиятеннән Кышыткан такымы. Каршы алыгыз. Рәхмәтләребезне Арча районы хакимият башлыгына җиткерәбез. Арча районы администрациясына һәм Арча педагогия көллиятенә җиткерәсебез килә. Шулай ук Артур Сабиров белән Фәннур Фатыйховка да бик зур рәхмәт. Арчалар бүген монда! Әйдәгез киттек, бергәле! Арчалар бүген алда, финал уен Казанда. Мәркәзебез каршы ал, татар уллары монда. Актанышлар сабалар, Илүс улы Тукайлар. Чемпион берәү генә, сәхнәдә хәзер ала. Ниһаят! Без финалда беренче тапкыр. Монда нәрсә күрсәтәсен дә белмим. Шуңа күрә Арчада нәрсә бар, бөтенесен алып килдек.
Әйдәгіз, ұзаққа сызып тұрмайық, миниатюрларға көшек. Аршан Қышқан командасы біз Барыбыз да білебіз, прогресс елдан ел орта. Көз алдығызға кетірігіз әді. Орша кирпич заводында бірінші электромобиль шығарғандар. Құрметлі комиссия, рахим етігіз, үр яңа машина. Әйдәгіз, отырыңыз. Рахмат. Шедевр, просто шедевр. Мұның есімі Лады Құрбан. Нешлеп құрбансың ол? Бұнда ерген кішілер тұр жәннәтке әлеге. Әйбәт екен. Қаралы, мұның қышқы тәгәрмешлері бар ма? Бар. Липушкада ма? Шиповынный? Нәрсе әту? Шона? Шона, әйбәт. Қаралы, запаскысы бар мысың? Балдыз. Әйбәт. Қаралы, руле нешлеген мұның? Қаралы, достым, руле нешлеген мұның? Не көрмесіз міне сарық жынынан? Сасы бит ол. Затой жылы. Әйбәт. Мұның страховка бар ма? Аса команда? Бар, міне тәспихініп тұр, Аллах сақласын деп жазылған. Әйбәт. Қаралы, бұл машинада неше от кіші? 700. 700? Сарық. Кім? 700 сарық кіші. Нешеп сарық кішісің ол? Қазір өзің білесің еш налықларыны. Әйләні бұзды. Хайлакар. Ярар, достым, айда бір үртіп келәлі мені. Айда. Нормально. Қаралы, мұның запас қолы көп мүсі? Кабел көпмеге жетейінді. Розеткадан шыққында ақыры. Достар, Қозан финал оршамында неге беймейміз? Әйдәгіз біргелі! Илнас, жо, әзір біз. Еміне, көз алдығызға кетірігіз, әбей бабайның туған күніне бөлек ясым деп стрип пластика yazылған. Нәтижесін қарап өтек. You keep dreaming and dark scheming, yeah you do. You're a poison, and I know that it's untuned. All my friends think you're vicious, and they say you're... Nihayet, koya! Gittik ayda meşitke şükürtürge kerek bitsini. Август ақыры, сентябрь башы. Малай бәпке сақлай. Күтәсің ме? Не күтәм ет көрмесің мұны сақла? Илдар, бұл бет мен, юмшақ. Юмшақ? Шапшақ. Юмшақ. Шапшақ. Юмшақ. Шапшақ. Нексені бет жай күні қорғалып кеткен еді. Міне қайттым. Қара, өзім жылқыдым. Қар. Диалект заразы. Не, биби қоясың? Ненде биби? Нектегенде, менің бірінші махаббатым. Юмшақ, бір күні көрші ата қазы солған еді. Ну, әйтінде. Топтады. Утыр, екілі ала базалайса. Нешесің? Шамма дүріс әйбір түгілбет ол. Аның үшін ұқырға керек. Міне, ялғыш қына желке башыңды қорға бұяп кетсе, ансы да оқшаға түгіл. Демек, киімді юарға керек. Сен ярар бар, керейінді күтіп отырма. Дәріслеріңді қора. Қорғалар сені бүтен бұршымас. Нешек? Мына мұнда бүтін қорға башлары. Бар, терісікке алып шығып көмәлі. Ярай, рахмат алайса. Тұқта. Қозығанда шілелер шығыр, жиып алар, томақ өшті алайса.
Hürmetli dostlar, ahırdan нәрсе әйтәсе килә. Чемпион исеме безнең өчен ул авылга кайткан марҗа кызы кебек. Шундый матур, чибәр, аны кычаклыйсы килә. Тик менә танышырга да күпме тир түгәргә кирәк. Ничә егетне җиңәргә кирәк. Ниһаять, без финалда таныштык. Ә хәзер үзебезнеке генә илтәсе калды. Ышытканга гына түгел килдек, җиңәргә әйдә шаяртны. Алкышларны жәлләмәгез безгә, кисмәгез сез безнең канатны. Ышанам мин, ышанам, ышанудан туктамам. Ышанышы миллион, тик Арчалар чемпион. Арчадан кыштан командасы, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Арча, кышыткан! Күлә Рамил Агдиев, Әбри Хабриев күлә, Йылмая Зәйнәп Фәрхетдинова, Йылмая Шакур һәм Йылмая Ойвас. Менә шулай. 2 күлә торган Смайл, 3 Йылмая торган. Менә шундый нәтиҗәләр. Беркем дә микрофон алмый хәзер, сөйлиселәре дә килми. Әйдә, үзем башла. Әйдә, Әбри, башла. Син бит күлдең. Күлдем. Миңа кызык, миңа рәхәт булды. Гомумән, Арча яклары, Арча педагогик күллиятендә укыган еллар минем тарихымда, гомеремнең тарихында бар, тик матур якты эзләр генә калдырды. Шуңа күрә мин Арчаларга башкача куя да алмыйм. Мин Арчага гына бик рәхмәтле. Егетләргә, кызларга бөтенесенә дә бар, тик барыгызга да уңышлар гына теләп калыйм. Инде чираттагы турларда Алла бирсә, тагы да кызгырак, тагы да шәбрәк иттереп безне елмайтырсыз дип ышанып калып. Мин Арчадан, шуңа өстәп Арча педкөлиятеннән һәм нәрсә генә дисәгез дә, мин монда билгене җирлек буенча гына куя алмыйм. Гафу итегез, инде бу хакта инде күп тапкырлар әйткән бар иде. Кышыткан командасы бу юлы кышыттырмадыгыз мине әзгенә. Рәхмәт, кышыткан! Рәхмәт, узатабыз. Biz devam итәбез. Киләсе такым Собадан. Шуңа җитдирәк алкышлыйбыз, Собалар. Каршы алыгыз, Соба егетләре! Рәхмәтләрне әйтәсе килә безнең аграр күллият директорына Бик Мөхәммәд Закирҗан Минимуловичка һәм Соба районы главасына Миниханов Раис Нургалиевичка. Сәлам, Шаярт. Шаяртабызмы? Киттек, сәхнәдә бүген мин Татар Шәкин. Кулны жәлләмәгез, алкышлагыз, матур егет тора, кызлар күзләр ата. Инши Барби, шундый барма, миңа кирәк Татар Барби. Рами, син нәрсә бу костюмны харам кибетен алдыңмы әллә? Юк, бар бит Барбилар, ә мин Собаның кені. Соба кенсің! Собаға қойтсам мұндай костюм белән син Соба кенні иртәгә прививка ясатабыз. Ей, колхозчылар, аңлабыйсыз, бу бит хәзер тренд. Һәм Шаярт ул бердән бер мөмкинлек Барбины ТНВда күрсәтергә. Эй! Костюмымны кайтар әле! Ярар, мин Винарисқа костюмны кайтарыйм. Давай, башлый торыгыз. Районның главасы без финалга уссак, Казанга самолет белән барасыз дип сүз бирде. Күз алдыгызга китерегез, Соба аэропорты. Пассажиры, улетающие рейсом Сабы, Казань, приглашаются в 8-й терминал. Passengers for flight to Kazan
Follow to gate number 8. Сәдио. 8-ші қопқаға шығасы дейіп, ұшып кетеріз бей. Қомаңыздар асысанда жеңілі. Йоқсызыла. Ярай, егетлер, мен все, инагент түгіл енді, киініп шықтым. Ярай, яңалықлар турында сөйлеп кеттік. Жайынның ең төп яңалығы. Қазанға 4 миллионға яқын туристлар қонаққа келді. Нашыл туристлар Қазандағына түгіл, Татарстан бойлап та саяхат етсінлер еді. Егетлер! Мен барсында ойлап таптым бетінде. Біздің жерлікке еме, туристик кластерларға бірләштірге тілейм. Ихтибар экранға. Міне, мәселен, әгер жыр районы білән, Шымырдан районын қушсаң, ол біздің болып шыға Эрдоган районы. 5 йылдызлы район, хәтта Соба Идел бойында да хамамы һәм мунчасы да бар. 1 ел ішінде урыслар кіріп урнаштылар. Әлі тағын бірау бар. Менә оласың еме, Момадыш, аңа қушасың, Оқтаныш район еме. Ол болып шыға біздің Мақтаныш районы. Менә ола үйрейлер еме, менә байтып, нәмә келіп. Нек тұқта? Нәмә. Тұқта, нек, бұл бет Оқтаныш районы бұлашын не? Мамадыш керек түгі. Ярар, бұл да оңладым. Менде тағын бірау бар. Ол да болса біздің Баулы районы білән, Буинский районы құшабызда, ол біздің болып шыға Бабуинский. Ол біздің әзірек Ромерға тұры келе. Күз қарау, нәсә бұл? Яра, Ромер, яра. Болды. Тағын бір районлар бар ішәлі біздің. Ол болса біздің Баулы білән Петреш. Хам ол болып шыға біздің Бәтәш. Бәтәш? Сіздің әр бірігіздің болғаны баранда. Менә мәселен еме, барасың автобуста, йоқы келейме, йоқлап кетесің. 30 минуттан көзіңі ашасың. Бәтәш? Қой әлектім мен? Тоқта. Әйді Бавлы болып қалсына, мен бет қыз Бавлыдан. Бәтәш. Яра. Тағын бар. Мәне құшабыз еме, Туқай районы біле, Оппас районы еме. Ол біздің болып келіп шыға Тупас районы. Тоқта, Тупас районы кімге керексің? Достым, ашықма. Біздің әр бірі біздің орада еме, шондай кішілер бар. Мәне машина отыралар еме, баралар. Поворотниклар өздері суға берелер, өздері ұңға баралар. Тупас районына еме. Или менә тағын еме, менә сен үйіңе еме қонақлар шақырасың еме. Менә қонақлар сеңа бір сұрау берелер еме. Сіздің Бәдірәф үйде ме? Йоқ, білейін, йоқ! Урамда нек біз Тупас районы қыбет. Менә шондайлар неме? Менә шол Тупас районы жиеме, бетонировать етіп қоясы шығармас қайы. Еме? Менә мен шуларның главалары болам. Нек, нәрсәгә? Чөнки Тупас кешеләр белән идарә итәргә җайлырак. Ярый, дуслар, біз бит финалда. Шуңа күрә Саба халқы безнең өчен килде. Мөхтәрәм тамашачы, сәхнәдә Сабалар,
Қаршы алыңыз. Раис Сабирзянов, Раис Ахметшин, Раис Салахов, Тимурчик, Раисның ұлы, Раис Барбарович, Раиса опа, ну чисто из-за имени, Раис Т-700, Раис Зюганов, Раис Пофигист, Раис Джексон, Раис Самуэль Л. Джексон, Һәм Раислер волонтерлар. Мына хәзер рәисләр тулы составта. Салам алейкум, Соба! Молодцы. Мына хәзер сайлаулар булачак. Эшешта сайларсыз. Сезнең каршы Соба егетләре иде, бик зур рәхмәт. Barысы да Соба егетләре иде. Соба егетләре, алкышлар. Безнең гадәттәгечә Рамил Агдиев, Әбри Хабриев бер ни уйламыйча көлә торган смайл күрсәтәләр. Чөнки ошады аларга ие Зәйнәп Фәрхетдинова көлә, елмая Шәкүр, елмая Әбри. Гафу ит, елмая Айваз Садыров. Әбри гел көлә ул, гафу ит ие. Зәйнәп Фәрхетдинова. Рәхим итегез. Үзенчәлекле юмор. Айша, егетләр генә булганга белмим. Шуның хәерлек үзенең бер кызыгы бар нигезендә. Һәм киләчәктә дә шушы белән барса, сезнең үзегезчә ниндидер бер юнәлеш белән үзегезнең юморны алып чыгып күтәреп бастырдыгыз дип әйтәсем килә. Күңелле булды. Рәхмәт. Чыннан да шул хәтлек егетләр арасында бер генә Рәйсә апа иде. Бер генә Рәйсә апа. Иманым Камил, Собада аэропорт барлыкка килсә, сезгә рәхмәт әйтәсе булачак. Рәхмәт. Рәхмәт Әбри. Рәхмәт Соба егетләре. Так, дәвам итәбез. Сәхнәдә Тукай районы җыелма такымы каршы алыгыз. Biz үзебезнең рәхмәтебезне Тукай районы башлыгы Фаил Мисбах улы Камаевка бирәбез. Һәм инде Тукай администрациясына, безнең җанатарларыбызга экранның теге якта кемнәр утыра. Бик зур рәхмәт сезгә, сезнең белән Тукай районы җыелма командасы. Шалар күтәрбәги, на Тукайлар просто срывашки. Хоп, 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 хоп. Hey, салям, салям! Миннехановны кая куйдыгыз? Нәрсә сөйлисез? Соң Бауманда 5 көн буе жүрдем, бер дә күренмәде. Рөстәм Миннеханов Бауманда нишләп йөрсен инде? Рөстәм Миннеханов түгел инде, Салават Миннеханов. Постоянно эшләпәсен киеп шунда басып җырлап тора бит. Рамил, бер җүнне су чыкмый син әйдә бер нәрсә җырлалы. Фирдус Тямаевның яшьлеге турында. О! Казан айда бергәләр! Куллар кая! 15 яшьлек чагым иде. Ямлы җәйләр вакыты. Җиләк җыярга шәһәрдә. Абый йөргән кызы кайтты. Бөгелә апа, бөгелә. Кызыл җиләк күргән сае. Üzüle üzek, üzüle. Ulapa böge.
Жігітлер, болмай бұл. Әйдәгіз мәзәклерге көшек әлі. Дуслар, 1967 ел, Тоқай районы Күскей ауылы. Егітлер хоккей ойнарға жиылғандар. О, егітлер таптым! Қоя! Бұл түгіл екен. Жігітлер, бұл елда бір отта ерме бейт. Қоян кәшек шайбы болсын мұнда. Әйда, колхоз яған арақ барық. Ауылда отлар ассиминаторын ашуланалар. Ғәрлік, жылы орынға орнашып та бір нейді әшләмейсің. Артур Робертович, 10 ел елік сеңа 2 ат шабыш аты бердік. 10 елға бір құлын ұятын қая сенің. Вообще так-то нечестно. 2 айғыр тұттырып қойдылар да, рахмет әйт бір құлын туғанға. Әлек әти тәмәкі бірен тұтса, өзі қошында шул тәмәкіні тартырып бітірейді. Көз алдына кетергі шул әти молайын өзі яшырып қойған зұрлылар журналы бірен тұтқан. Оқайда оқы, әнейін қаршында оқы. Мансур, жетті, керек ми? Оқысын, өскен бит бірәу. Яттан біләдір енді бітін сөзін. Анжела лежала, оголив бедра. В кружевном халате. В кружевном шелковом белье на оголенное тело. Нишік бар шулай оқы, нәрсе бұлтайсың анда? Увидев Родригеса, начала пульсировать грудь. Ала yazılмаған бит анда. Міне бит. Қая? Шулай екен. Мансур, жетті ұят бітінде. Ұят, сыптырмыннан бар. Гүлсім сен қал. Неге, Мансур? Пульсировать ете башлады, кетті кейді. Біздің Артурны Рубин футбол командасына шақырдылар. Нәрсе Зарипов, көрсәттайда неше білесің? Міне қазір шынақ шушыны топ біле көрсет. Топ білен шамим, абай. Нәрсе Рамил, 3 ел бойына 3-ші финал бұршыласың мы? Еq, рахатландырып жеңесігіне келе. Неге алай? Міне көз алдыңа кетер, 30 елдан соң мен ұнық білен телевизор қарап отырам, О, бобай, қора, сен 30 ел елек квн-ға көрсетелер. Сізді шул ойында теге 2 финалдағы кебек. Тағын жеңілдігіз ме? Как черти. Неге как черти? Жеңдік? Ол нешенші жылыны? 23. Бұл сен әлі халық артисті берген шай ма? Ай, оғым, ай. Қора, жюриларыны көрсетелер. Ойва Садыров, юморист еді міне ол? Яқ. Зейнеп концертында кіші күлдіріп ерді міне? Жоқ енді. Шәкүр стендап ерді міне? Яқ. Неше ол кішілер сіздің выступленияға бәйе қойып отырған? Қазір Шәкүр қойда мекен? Шәкүр қазір Құл Шарифта имам. Ишмасам кішілер сері бек тез оқи деп.
Татарстанның қазіргі рейісі білен премьер-министрі. Әбри, Рамил Агдеев. Агдеев дем, Закиров. Шол күннен соң көтерілділер индалар. Қаралы бабай, сіз жеңгеннен соң бүтін іші де көтерілген. Шулай. Болды, Рамил, аңладым. Қаралы Рамил, көз алына кетір аласың ма? Әгерде жеңілсек, нәрсе болашағын? Йоқ. Мен кетір алам. Қара, меш алдында тағын тартып отыра, үйінде сасытып. Әне, сізнің тіңе жеңілген ойынны көрсетелер. Кел, қара. Әне, сенің яратқан алып барушың. Руслан Харисов. Хаман шол шиялі пиджагы білем ме? Әйе. Міскін. 15 ел бұйы шол пиджагы білен жүрдейінді ол. Айва Садырев қазір қойда. Ақтанышлар жеңге жаңа лашетті бұла еткенлер ебет. Отыз ел өттейінді, хаман шол ішіріп өткен лашеттейінді әрі, магнитолысы да yok. Шана аласың ма? Айва Садырев радио тыңлай алмай. Әбри? Әбри, Вьетнам базарында гүл жемішлер сата. Прикинь, Әбри кослар сата. Әбри құрме. Міне, шол жүнсіз. Шуткаларыңыздан сен жеңілдігізді ендесіз. Нәрсе, біздің ғана түгел, аларында тұрмышлары бұталаны бітті. Аңладым, Артур, аңладым. Қарағыз әлі. Мен аңладым. Біздің жеңуден, біздің келешек түгел. Бүтін милләтнің келешегі тұра бейт. Ішігізні ойлап ішләгіз. Ярар инде, әйде финал бит, финал жыры! Әйдәгіз, біргелі! Болды бітті. Тухай жиылма тоқымы, алқышлар! Так, әйде Айваз сені күтем де, аннары әйтем, ярайма? Или әйтмейм ме? Барысы да күлі қазіргі, все, міне шулай. Барлық жюри әғзалері де күлі тұрған смайл көтерді. Айваз, сенде микрофон, әйде? Не үшін мен, біріншіден бүтін командаларға бір кесетуім бар. Бик түге яқшы етіп шайармасынlar еді. Алайсамында сіз шайырған сайын отақас шундай ләззет етіп қышқырайын. Құлақлар ауыртып бітті. Шамала бірақ, еме? Дүрісіңір әйткенде? Демек, сеңа отақас қышқыра. Отақас қышқырғанда міне бұл айт? Қоша бұл. Рәхмет. Әбри, сөйлейсің ме? Джамшут сказал начальнике, Әбри Коси не любит. Я президент хочу стать. Спасибо. Әбри Хабриев, Тукай жиылма тоқымы алқышлар! Сәлемлеу бәгісін тәмамлый Қазан Федераль университеті филология һәм мәдәният ара бағланышылар институтынан Татар факультетынан Дилүс улы тоқымы қаршы олығыз! Финалға мен өзімнің рахмат сөзлерімні менің әбиме айтасым келген еді. Чүнки мен мұнда олдан келдім. Бұл мені жуындырып, ошатып жіберген еді. Рахмат әби. Give me a parachute. Барыңызға да сәлемі!
чемпион, көрдіңіз ме? Анда целый миллиард дейді. Не то, что мында шаяртта бешкіне команда. Міне, қазір міне біраз подтанцовка жидім әлі. Ну что, татфак қызлары концертқа бушқа әлегім деп негіне әшлемелер. Тоқта әлі, тоқта Диляр. Мен бет соба командасын келдім мында. Ну, ақшаңны төле қоя кеттің. Диляр тоқтап тұр. Ник біз бушқа кірмедік штелі ол? Жоқ енді, мен бушқа кіртірген нәрсе сізге Марат Ярулин міне. Сен әлі Марат Ярулин да түгіл міне. Но ярар, барығыз. Кетігіз, бір тиінлеріңіз барды. Мен заты 100 мыңны жеңсем, бір кіші білен де бүлішмем. Yok екен. Ишіме түшірем, мен бит мында әлі торатырғаны тиеш. 100 мыңны жеңесің, 13 мың сразу Владимир Путинға, но налог. Анарсын нәрсе, міне психотерапевтқа бір 10 мың. Ну что, маға қатлы шығышлар дирбышқыдайды өзіңіз аңлайсыздар. Но мен жеңсем, қар жүруге 5,5 мың тората шақман. Мен сөзімді айттым, сөзімді тұрам. Шулай оқ, мен 30 мың әніңе беререм. Çünkü bizde televizor yok. Nasıl аңлайсыздар енді, құрметлі жюрилер? Мен қар шығышымны қойтып, зәйе әне алдында көрсетем. Ансы ярар! Өзім білен собаны алып қайтырға керек! Алар вообще кошмар, бля, бұл керек ме енді бізге? Ярар, все, болды, нажалось давить не будем. Но менің анда приблизительно бір 2000 қолды енді. Ну что, шәкүр айтмышли 2000 үшін шығышта ясап бола. Кеттік, Мен қар ойынны претензиялардан башлайдым. Міне Майдан телеканалында лайықлы хит тапшыру бара. Қарағыз, міне! Алсу Фазлыева «Әмилі йұрт» деп исемленген ижад жемішін тәқдим етті. Бірінші тыңлауға көңіліме кірдім. Бұ нәрсе? Көрдіңіз ме бұл монтажны? Нәрсе бұ? Мен қалсалар бүтән шоу түшірсәлер көбірек оқша ішлерлер еді. Міне! Ну, друзья мои, я продолжаю ждать своего первого победителя. Я продолжаю ждать человека, действительно, который заслуживает вознаграждения. И если этим человеком являетесь именно вы, то я жду вас. Көрдіңіз ме? Бұл лохотрон! Мен аның үшін оқша да бердім. Жоқ, ярар, мен мұңсуланым. Çünkü мен татфактан. Нәрсе? Қазан Дәулет университеті. Ишетесіз ме? Büyük яңғыры! Қазан! Дәулет! Музыкада сүнді. Ярар, мен бір нәрседен де қорқмайым деймінді. Çünkü мен шаяртының қар ойынларын жеңіп бардым, гіл алдайдым. Мен мында өзімні үйде сыман хисетем. Бұл менің, кстати, телевизор. Міне. Мен футболны выбрал, потому что футбол белән шөгыльләнергә бик кызык. Гел уйныйсың футбол, шөгыльләнәсең, көч аласың. Шулай иттереп инде занимация итеп спортсмен буласың. Күрдегіз ме? Менің анда команда бар еді. Но мен андан кеттім, шаяртқа келдім. Мұнда өзімні табырмын деп ойладым, ләкин өзімні таба алмадым. Сен өзіңні таптың. Тұқта малай, сен кім? Мен ол сен Диляр. Бұла алмай. Ярар, тұқта, сен шынапта мен екен. Нишләпші жонды мұңсу? Сен футболда ойнағанда да биік номер астында ойнадың. Исте. Сен 0 болдың. Мен бітінде шуға күрі шаяртқа да келдім. Тігінде ойнай алмағаш. Мен анда ворота да басып тұрдым. Ярай. Мен білесің нәрсе аңладым.
Мен жеңе алмайм. Чөнки мен бір өзім. Сен бір өзің түгел. Туқта, мен айтып бітірмедім әлі. Мен жеңе алмайм. Чөнки бүтін пословицаларда меңа қаршы. Міне айталар бит. Один в поле не воин. Аждаһа бір өзі болса да, аның үш башы бар иде. Түгі тақымны да міне көп болғанда сындырып болмай, бір болғанда сына. Мен жеңе алмайм. Аңладың мы? Мен сеңа қабатлайм, мен бір өзім. Сен бір өзің түгел. Әйе, сен бір өзің түгел. Біз де мұнда едік. Міне! Әзір! Бүйік үйттіріп әйтіп бұла. Қазан Федераль университеті. Татфак! Біз мұнда жеңу станциясында келдік. Жеңу білән кетешек біз. Сіз ойлайсыздар, мен бір өзім болғандыр деп. Yok! Мен бір өзім түгіл, менің артымда татфак еді. Тоқта, сен бір өзің түгел. Сенде звукач та бар. Бар әлі. Ярар, сіздің алдығызда Дилюс ұлы Дилияр еді. Татфак, мен бір өзім болдым, һәм бір өзім жеңешекмін деп ойлаймын. Рахмат. Дилюс ұлы, Татфак. Нәқ шулай. Нәтижелерге көшеміз. Әбри күлі, Рамил Агдиев күлі, Йылмая Шәкур күлі, Зайнәп Фәрхидинова һәм Йылмая Айваз Садыров. Барлық командалар, міне күлге тұрған смайл алған командалар білен шағыштырғанда, мен әгерде шулай күліне қойсам, нешіктір дұрыс болмасы еді кебек. Шоңа көре ғәділ болмасы еді дейлер. Шоңа көре сине бәлки достым, мұнда бит әлі бұл соңғы сөз түгіл, алда әлі біздің бәйгелер көп, сине қалған шығышларың құтқарыр деген шаныш бар. Рәхмәт Айваз, Зайнәп Фәрхидинова. Нәрсе айтасыз келе, ул бит юмор бит әле ул. Ничек туа, ішіне пішірған темалар, үзәкні үзген темалар. Шулай булгач, бу темаң синең бик ошады миңа. Менә шушы юмор дәрәҗәсендә чыгаргач, һәм бик кирәк бу тема. Рәхмәт. Рәхмәт жюри әгъзаларына. Дилюс улы, Казан. Рәхмәт. Моның белән сәламләү бәйгесе тамам. Такымнар сәхнәгә. Ул да булса хәзер иң авыр бәйгеләрнең берсе, юмор белән шөгыльләнгән кешеләр, гомумән безнең тапшыруларда булган, утырган кешеләр, тамашачы жюри әгъзалары хәтта белә. Ул тәмәрис бик авыр бәйге, аңа әзерләнеп булмый, име? Чөнки алар сорауларны белмиләр, алар тиз арада бирелгән кызыклы сорауга ниндидер тагын да кызыграк җавап кайтарырга тиеш. Рамил Агдиев, файда Рамил. Тагын бер тапкыр барыгызга да сәлам, командалар. Зур рәхмәт, сәламләү бәйгесе бик кызык булды, бик мощный иттереп башлап җибәрдек. Һәм инде минем сорау шундый, әзрәк сөйләп китәм башта. Теге әйттем инде, хатынак таныштан дип, хатын турында күп сөйлим стендапларымда. Һәм инде менә шундый сорау. Менә минем хатын үзенә ябыгу программасы сатып алды. 5000 сумга. 5000 сумга ябыгу программасы. Ул менә шундый менә кагаз, монда язылган. Иртән ботка аша, обедта кара будай белән тавык, кич белән салат аша дип, һәм шулай итеп 7 көн аша дигән. 5000 сумга, дуслар. Мен әйтәм, нишләп син миннән сорамадың аны дим. Мен сиңа аны үзем төзеп бирер идем 4000-гә. Сорау. Сезнең ничек акча туздырганыгыз бар? Менә шундый сорау. Бик кызыклы сорау, Рамил. Хатының мондамы синең? Ау? Хатының мондамы? Белмим. Бу килергә тиеш. Дилюс улы, әйдә Рамил. Дилияр, менә синең ничек акчаны туздырган бар? Без команда белән саунага барып кайткан идек бер юлы. Шулай әйбәт булды, кызларны да чакырдык. Бөтенесенә чакырдым, рәхмәт. Минем счеттан иде.
Рәхмәт, Арша Кышыткан. Сезнең ничек акча туздырганыгыз бар? Туздырга акча юк әле, менә 100 меңне бирсәгез, обязательно туздырабыз. Аның 5 меңе уже хатынына китте, егетләр. Соба егетләре. Сезнең ничек акча туздырганыгыз бар? Тупас района инвестиция инде. Сезнең ничек акча туздырганыгыз бар? Ринат Рахматуллины чакырдык. Бу актаныш иде. Актаныш иде. Хәзер Тукай районы. Сезнең ничек акча туздырганыгыз бар? Бурыч дәфтәренә сыймагач, бурыч дәфтәре сатып алдым. Синең ничек акча туздырганың бар? Минем акча туздырганы юк, минем акча эшләгән бар, менә мин кемгәдер кагазга нәрсә язып бирдем дә 5 меңгә саттым шуны. Аннан саунага барып кайттык 5 меңгә. Так, актаныш. Сезнең ничек акча туздырганыгыз бар? Ну, берсендә сезнең стендапка килгәнем, әйе. Нашар реклама, тоже реклама. Рәхмәт, Актаныш Кышыткан. Сезнең ничек акча туздырганыгыз бар? Авылда әнигә үч итеп күршеләрдән сөт алдым. Рәхмәт. Рәхмәт, Кышыткан. Рәхмәт, Рамил Актиев. Киләсе сорау Әбри Хәбриевтан. Әйдә, Әбри. Бик зур рәхмәт. Соңгы елларда күрәсездер, сизәсездер, социаль челтәрләрдән карап барасыздыр. Татар кинематографиясе әкренләп алга үрмәли. Берсеннән-берсе шәп, кызыклы, кыска метрлы, тулы метрлы фильмнар чыгып бара. Тирән мәгънәле, әйбәт эчтәлектәге фильмнар да бар. Елмайда торган комедия жанрындагы фильмнар да бар. Менә әйдә уйлап карыйк әле. Әгәр дә татар кинематографиясендә, татар кино дөньясында нәкъ менә Голливудтагы кебек Marvel галәме, Marvel дөньясы барлыкка килсә, супергеройлар дөньясы барлыкка килсә, мин ул фильмнар сериясендә нинди геройны, нинди каһарманны уйнар идем икән? Шалтай-балтай. Әйбәт. Ул сорауны көтмәде даже. Толи үзенең исемен әйтте. Давай, тагын бер тапкыр. Әгәр дә татар кинематография дөньясында супергеройлар дөньясы барлыкка килсә, мин әлеге дөньяда кайсы геройны, рольны уйнар идем икән? Сез уйнаганчы башта Шәкүргә кепкагызны кайтарыгыз әле, пожалуйста. Юк, ул Фәрит Низамиевныкы. Рәхмәт, Әбри. Юк, тагын бер җавап бар. Әйдәгез, Тукай районы, моның белән тәмамлыйбыз. Татар кинематографиясендә супергеройлар барлыкка килсә, мин кем булыр идем? Фунтик. Менә шундый җавап. Рәхмәт, Әбри Хәбриев. Дәвам итәбез. Зәйнәп Фәрхетдинова. Алкышлыйбыз, әйдәгез, җитдирәк, көчлерәк. Җырчысын, юмористны бәйләп утыру бик авыр инде ул. Шулай да минем башта бер кырт бар, бүген кем җиңәр? Сорау дип әйтеп. Бүген кем җиңә? Бүген кем җиңәр? Минем Барби булсагыз, без җиңәбез. Көтәбез, җаваплар булмаса. Әйе, менә бар тагын бер җавап. Бүген кем җиңәр? Мин дә җиңәр идем. Нормальный сорау биргән булсалар. Бүген кем җиңәр? Рейс и его команда. Бер, ике, вак карале. Сен җиңмәкче буласың. Бүген кем җиңәр? Пока күренми.
Мұның білән тамам, айдагыз давам етебіз. Келесі сұрау. Рахмет. Рахмет сізге. Келесі сұрауны бире Шәкур, сен ме? Көрмеймін микрофон тұтқанымны. Шәкур! Двойниклар конкурсын ұйыштырсам, неше керек болар екен? Йоу, Шәкур, нормально болар еді бүтін нәрсе. Уже двойнигің бар. Тонын шығарғаннар только әзгіні. Так, бұл біздің оқтаныш болды Соба. Двойниклар конкурсын ұйыштырсам, неше керек болар екен? Сұрауны аламадым, но мен Удмурша жырларға алам. Монталон клубы верли, одикнылын топмацки, щедыршия казакныл, күжеві задуцыл. Әлігіне Шәкурның яңа рэп жырының башы болды қазіріне. Двойниклар конкурсын ұйыштырсам, неше керек болар екен? Так, мен Дилиярға мына мұндай мұңсыз малик көтерем. Но мен, честно говоря, выступлениені да қарамадым, Зейнепке қарап отырдым Дилияр шығыш жасағанда. Но бары бір мұңсыз малик көтерем. Рахмет Дилияр, Дилисулы. Қышытқан! Двойниклар конкурсын ұйыштырсам, неше керек болар екен? Сіздің двойниклар харемшесі делында бар енді ол? Рахмет, давам етеміз, әйдегіз келесі сұрау. Келесі сұрау. Рахмет Шәкур! Әйдегіз олқышлаймыз. Соңғы сұрау. Айбас Садыров! Мен қойдағаны ішләсем де, қар уақытта да бұл үш ұрынның файдасын көрейдім. Татар әдісінде ішләгеннен соң ішләген уақытта татар тіліне, милләтіне, мәхәбәттағы да артты, күшейді. Тәртіпті ішләгенде мен үз фикерім бойынша тағы да тәртіплендім. Менә қазір ТНВ-да, меңа ТНВ-да барысы да ұшый, ТНВ-да бар да яқшы, әммә бір шитінлігі бар. ТНВ-да ішләуінің, меңа ТНВ-да барысы да ұшый, әммә бір шитінлігі бар. Біз аңладық. Сұрауы нинди? ТНВ-да меңа барысы да ұшый, әммә бір шитінлігі бар. Бір кіші де қорамай. Қара, мен генә шулай деп ойлай тұрған едім аны. Да ну нафиг сізні. ТНВ-да барысы да ұшый, әммә бір шитінлігі бар. Аминов, да? ТНВ-да ішлеуінің барысы да ұшый, бар да ебет, әммә бір шитінлігі бар. Гүл үш харфке барасың. ТНВ-да шәп, әммә бір шитін яғы бар. Ақшаны бәрәңгі білән төлейлер, да? По-любому. Рәхмә, әйді. Yok, братан, ол татфакта стипендия бәрәңгі білән төлейлер. Бәрәңгі білән аграрный да. Аграрныйдан да ярар, рапс білән төлейлер. Әйдегіз. Так, юқ, әлі мұның білән тәмам түгіл. Біздің сюрприз бар, тағын бар сұраулар. Мұнда жюридан башқа... Міне қол көтәрі бір таныш түгіл егіт. Бір кіші. О, Булат Байрамов. Булат Байрамов. Сауларымысыз. Сұрауың бар мені? Бар. Әйде. Сұрау берсем бола ма? Хайырлы кишләр исәнерсез. Лейсән ким ай Сұрау ул? бирә ул. Әйе, мин бирсәм була ма? Басырға кирәкмін да, апайым. Басам, хайырлы кишләр. Наконец-то Булат түгіл хатыны сөйлей. Әйдәгіз, алқышлыйбыз! Сіз біләсіз бит инде, Булат Байрамов 10 ел дәвамында тәмле көрәш тапшыру алып бара, әйме? Ул анда алып та бара, тәмле ризыклар ашап та кайта, өйгә кайткач ашамый. Менә әйтегез әле, Булатны шаккаттырыр өчен миңа өйдә нәрсә әзерләргә кирәк? Әйдәгез, сұрауны тағын бір тапқыр. Иремне шаккаттырыр өчен өйдә нәрсә әзерлим микән? Күкәй. Иремне шаккаттырыр өчен нәрсә пешерим микән? Нәрсә әзерлим микән дим? Вьетнам базарынан әбрикос. Рәхмәт. Тағын бір жауап Ақтаныштан. Булат Байрамовны шаккаттырыр өчен нинди ризык әзерлим микән? Ризык түгел, Булат кайтуына Ринатны әзерләгез.
Иремне шаккаттырыр өчен нәрсә әзерләргә? Лейсан апа, малай кирәк! Булат Байрамовны нәрсә, нинди ризык шаккаттырыр микән? Ризыгы шорт сем, хотя бы Байрамова деген фамилия кирәк инде монда. Арша булды, хәзер Соба. Булат Байрамовны шаккаттырыр торган ризык. Шаккаттырыр өчен үзең пешерергә кирәк. Әйдәгез, моның Рәхмәт. Ишеттеңме? Рәхмәт Булат, рәхмәт Лейсән. Тагын бер сорау бар безнең. Менә мин инде 5 ел буе блогер һәм бөтен подписчикны бер сорау борчый. Атакас кайчан өйләнә? Давид Алис. Миңа нинди хатын кирәк? Менә шундый сорау, аңа нинди хатын кирәк? Әйдәгез тагын бер тапкыр. Атаказга нинди хатын кирәк? Сагына торган инде. Бу подписчиклар гына аңлады. Әйдәгез тагын бер тапкыр. Атаказга нинди хатын кирәк? Үрдәк. Сорау. Атаказга нинди хатын кирәк? Сыламый торган. Сыламый торган. Андыйлары юк. Юк. Так. Булдымы? Авыр сорау. Соңгы җавапларның берсе. Атаказга нинди хатын кирәк? Бу яшеңдә уже балалы хатын кирәк сиңа. Рәхмәт, рәхмәт. Атаказга нинди хатын кирәк дилебез? Атакыз. Сөр, кызганыч монда тәмамлыйбыз. Мондый җавапта. Рәхмәт Атакас, рәхмәт барчагызга да рәхмәт жюри әгъзаларына. Жюрилар, хәзер инде менә иң авыры нәтиҗә ясарга кирәк. Димәк, Тәмәрис бәйгесе өчен нәтиҗәләр. Нәмәкәй Актаныш. Барлык жюри әгъзалары да көлә торган смайл. 5 көлә торган смайл. Тәмәрис Арша кышыткан. Йылмая торган смайл. Әйдәгез булай әйтәм. 3 йылмая торган смайл, 1 көлә торган смайл һәм 1 моңсу смайл. Менә бит, моңсу смайл да күрдек. Кызык. Тәмәрис Дилүс улы. Барлык жюри әгъзалары да көлә торган смайл күтәрделәр. Рәхмәт. Тәмәрис Тукай җыелма такымы. 3 көлә торган смайл, 1 йылмая торган смайл һәм 1 моңсу смайл. Рәхмәт. Тәмәрис бәйгесе Соба егетләре. 3 көлә торган смайл, 1 йылмая торган смайл һәм 1 моңсу смайл. Рәхмәт! Рәхмәт жюри әгъзаларына. Рәхмәт такымнарга узатабыз. Тик барыгызны да узатмыйбыз. Калалар капитаннар. Капитаннар кала. Моның белән безнең 2нче бәйге тәмам. Тәмәрис бәйгесе бик кызыклы үтте. Шундый кызыклы нәтиҗәләр. Рәхмәт жюри әгъзаларына. Без күчәбез 3нче бәйгегә. Ура! Ура! 3нче бәйге. Шулай итеп тагын яңа бәйге дип әйтергә була. Яңа күптән уйнамадык без аны. Капитаннар бәйгесе. Димәк, һәрбер такымда бар капитан, име? Шул капитаннар хәзер чыгалар сәхнәгә. Әйдәгез, каршы алыгыз. Капитаннар! Так, капитаннар бәйгесе беренче булып башлый Нәмәкәй Актаныш районының капитаны Данияр Шайхразиев. Сәлам дуслар. Безнең командада гомумән капитан дигән төшенчә юк.
Шуңа күрә бүтін кеше үшін мен үзім ойнайшақмын. Не үшін мен? Чөнки мен азырақ нық, яхшы актер. Әйе, мен хәтта мимика белән эмоциялар күрсәтә беләм. Данияр, син тагын минем кашарга бәйләнәсеңме? Кем, минме? Ой, егетләр, сезнең шуның кадәр капитан буласыгыз киләме? Әйдәгез, мин үзем капитан булыйм, ә сез лейтенантлар булыгыз. Рузилә. Бүлдермәле, Рузилә. Син ялкыттың мине, Данияр. Ой, Гафур, булар хәзер сугышачаклар. Бар, скорый чакыр. Йөгерәм. Ой, трэш, аның бит буе бәләкәй телефонга үрелә алмыйчак. Гафур, көт мине. Син дә мине ялкыттың. Әйдә, дуэль. Ну әйдә. Әй, оқтанышта хаман дуэльләр үткәрәләр. Мин аңламадым. Каян минем кулда вообще пистолет бар? Ярар. Данияр! Нигә буенда гелсин җиңәсең? Нәсин шундый крутой, шундый крейзи? Смущать итмә инде. Ә син анда нәрсә эшләп утырасың? Көй уйныйм, не күрмисең менә? Не шутник менә? Мә! Мә! Гафур, пшел! Пшел дейм! Тек мин аңламадым. Сіз мұнда нәрсә эшлисез? Актаныш, нәмәкәй, жюри әгъзаларына сүз. Бетмәде бит әле. Данияр, син ничек минем гитарадан укулеле ясадың? Данияр, син шундый крейзи. Нәрсә мин? Руслан бит ул. Актаныш, нәмәкәй. Руслан, анда кайсы команда пистолет белән уйный, Olmaz, соңрак аңлатырмын. Әйдә, командаң өчен баш өйдә тәмамлагыз. Рәхмәт, не? Нәмәкәй, Актаныш, Данияр Шәйхразиев. Чык инде тагын бер тапкыр мондай алкышлардан соң. Мин Дәвам итәбез. Киләсе капитан Соба егетләреннән Сидиков Рамир. Каршы алыгыз. Беренчедән, барлык оештыручыларга һәм катнашучыларга бик зур рәхмәт әйтәсе килә бу сезон өчен. Икенчедән, жюри әгъзаларына без команда белән бүләк әзерләп килдек. Менә, Рамил Агдеев, белгәнебезчә, сез дин юлына бастыгыз. Шуңа күрә бездән сезгә әлбәттә намазлык. Менә. Әйдә, шаяртны һәр вакыт тыйнаган күрәсегез килә икән, шуны кулланырга куштылар. Хәбриев. Барча операторларны мөрәҗәгать итәм. Пожалуйста, Әбригә биргез камераларыгызны. Әбри, без сезгә ТНВда телевизион вакыт бүләк итәбез. Бу мизгилләр сезнеке.
Ярар, рахмат әбіре. Сізні Тупас районына күтәбіз. Айваз Садыров, сіз Әйда шаяртның ақ сақалы кішісі. Шоңа көрі мінә сізге бүрік. Ләкин бір мөһим бар. Рабит Батуллин шалтыратса, пожалуйста, телефоныңыз номазы неме? Зайнап апа, біз бүтіне бір болған кішіге нәрсе бүлек иттерге білмәдік енді. Шоңа әтейін елерден сұрадық. Алып шыға. Мына сізге бір ташке кабашки. Шакур. Ташқа синекі. Рамир Ситиков. Devam etemiz. Kışıtkan Orşa Abzala Filnas. Сәлем дуслар. Иң яхшы саклану чарасы ул да булса һөҗүм итү. Шуңа күрә мин сезгә бүген прожарка күрсәтәм. Татарча кидерү, кыздыру. Һәм безнең иң беренче булып көтүрдәүче ул да булса Дилүс улы. Алкышлар Дилярга. Диляр ул авылдагы тиле бәрән ырлыгы ашаган малай кебек. Һаман үзигенә үз-үзе белән сөйләшә, нидер мыгырдый һәм иң якын дусты әнисе. Рахмәт, күчәбез киләсе командага ул да булса безнең Саба егетләре. Саба егетләре командасы һәр эшне Миннахани Рахмани Рахим дип башлый. Тәмамлаганда рәис дип куя. Әйтегез, жюриләрне дә бер китердәтеп алыйк. Ул да булса безнең беренче китерде Айваз Садыров. Алкышлар Айвазга. Әгәр дә Айваз Садыров төнге 12-дән соң мунчага керсә, мунча автоматически мәчеткә әйләнә. Әгәр дә нейросетька кирпенең күкрәк җынын, шимбетем генә юмор, аксак казның сул як колагын һәм взглядларны аргытсаң, ул безгә Әбри Хәбриевны китереп чыга. Алкышлар Әбри Хәбриевка. Әбри Хәбриев, без монда команда белән уйладык һәм сезнең исемегез артык громкий түгел. Шуңа күрә сезгә кыштан командасы сезгә исемнәр тәкъдим итә. Үзегез сайлап алыгыз. Мәсәлән, Әбрекәй Хәбрекәй, Эрбидол Парацетамолов, Хәрби Әрмиев һәм Әбрамович. Рамил Агдеев, алкышлар. Рамил Агдеев турында нәрсә генә әйтсәң дә була. Чөнки ул барыбер аңламый. Шулай бит, Рамил? Һәм киләсе китердәше безнең Шәкүр. Шәкүр ул Москвич машинасы кебек. Бүтән кеше унутып бетергәч, яңадан чыкты. Белгәнегезчә, Шәкүр безнең татар рэперы. Һәм өйләнгәндә регистратор сез ризамы дигәч, ул аха дигән. Сезнең каршыгызда кышкан командасы капитаны Илнас Абзалов иде, минем битте. Рәис. Кышыткан Орша. Так, менә барысы да уйлар куя Дилүс улы дип име? Дилүс улы токымы Казан, Рәмилә Альтаф кызы. Баршагызга да сәлам. Әйе, бу капитаннар бәйгесе. Дилүс улы командасының капитаны ул мин. Чөнки мин аның әнисе. Гомумән әйткәндә мин мать героиня. Шаяртка бер тулы команда тудырдым. Менә бәбекәемнең әйберләрен дә алып килдем әле, кая сезгә дә күрсәтим әле.
Міне, белекей кішкенегіне трусигі. Сақлым. Оланы хаман киелі. Иске түшіп кеттелі. Шаяртта ойнай башлағанша хамяк білән иді. Ойнай иді. Йымышақай исімлі. Йымышақай. Қарағыз әлі. Міне бет, міне. Әміне мұнса, мұның бірінші классқа барған ботинкасы. 15 жыл шкафымда сақладым. Қазір сізге де көрсетем. Йымшаққай. Ялғыш ботинка жерлеген мен екен тігі уақытта. Міне мұнсы бірінші тіші. Кеше соғып сындырдым. Жеңе алмайым деп жылап отыра. Міне мұнда фотоальбом. Первый раз, первый класс. Второй раз, первый класс. Третий раз, первый класс. Шолай бірінші класста отырып қалды енді ол. Но ол өзі тырышмалай. Мен аңа шул хәтлі шанам, әбейсі де оның жеңешегіне шанып қойылды. Ну, мен мұнда нек шықтымсың? Міне тігі 100 меңні ұтса. Я телевизор алып берірейді. Бебекейім, қойтада менің алда шығыш ясый. Әлі жетмесе саба жігіттерінде ертіп алып қойта. Ардым бетінде мен аларға ризық әзірлеп. Ярар, на жалость давить не будем. Рәхмет. Рамиля апа. Рамиля Альтав қызы. Дилюс ұлының анасы. Ауырра. Әйттім. Так, біздің тоғым бір тоқым қалды. Ұлда болса Вадигуллин Рамиль Тукай районы жиылма тоқымы қаршы олығыз. Достар, мен капитандар шығышын сөз білән түгіл, жыр білән башлайсым келем. Бұл жыр менің мәхәббәт тарихы турында. Айдағыз әлі зал біргелет. Барлық өзі бір-бірсін сүйген ерларға бағышлана. Кеттік айда. Август жетті, бақшада қиярлар пішті. Яқтым мұнша. Сені күйіктім, сен келмәдің. Ике биннек пішірдім. Мұншада рахат, мұншада тепло. Ләукадан столько воды утекло. Бабай келді, ісі жибердейді. Бабай өзі де бір ішкен енді. Шүміш алып, септім ташқа. Аха. Шап сен мені шап. Тәні қыздырда. Шап сен мені шап. Дейді бабай. Ятып ләукәгә. Пальцы сжигая. Айдағыз біргәліп. Сүлгі бәйрәп, үйге қайтам. Кіндікке япрақ ябышқан. Хуш әхмәт деп мұнша хырмәтіне. Зұрыз дейіп, әбей жауап бере. Білем ялғаш, бірем хата. Трусигімні кигемін алдын артқа. Шымырам раз, шымырам два. Жилеклі шайдан әйленіп голова.
Тоқтатыңыз әлі, тоқтатыңыз. Так, туктатабыз, рәхмәт. Алкышларыгыз өчен туктайды. Тагын бер тапкыр җырларга кирәк. Тагын бер тапкыр җырларга. Тагын бер тапкыр алкышлыйбыз Рамилне. Менә каушап беттем мин. Бер тапкыр попробуем. Давай, попробуй. Әйдә, тагын бер тапкыр. Давай. Җыелды. Тагын бер тапкыр. Вадигуллин, Рамил, Тукай районы җыелма такымы. Кеттік әйді. Тағы бір тапқыр. Все, готов? Әйді, кеттік. Август жетті, бақшада қиярлар пішті. Яқты мұнша. Сені күттім, сен келмәдің. Ике бинек пішірдім. Мұншада рахат, мұншада тепло. Ләукадан столько воды утекло. Бабай кірді, істі жибер дейді. Бабай өзі де бірішкен инді. Шүміш алып, септім ташқа. Аха. Шап сен мені шап, дейді бабай. Ятып сахнеге, пальцы сжигая. Шап сен мені шап, не умирай, не исчезай, я умоляю. Рахмат, Виктор. Рәхмәт, Рамил. Киттік, капитаннар бәйгісі бірінші болып біздің шығыс ясады Нәмәкәй тоқымы Данияр. 4 күлә тұрған смайл һәм 1 йылмая тұрған смайл. Келесі болып сәхнәгә бір үзі шықты Соба егетләре тоқымы Сидиков Рамир. Барысы да күлә тұрған, дұрыс мы? Тоқтағыз. 4 күлә тұрған һәм 1 йылмая тұрған смайл. Рәхмәт. Аннан соң біздің шытты қышытқан Орша Абзалов Илнас. 4 йылмая тұрған һәм 1 күлә тұрған смайл. Рәхмәт. Аннан соң біздің шықты Дилюс улы тоқымының капитаны, ол да болса Рамиля апа, әнисі, Дилиярның әнисі, 3 күлә тұрған смайл һәм 2 йылмая тұрған смайл. Һәм тәмамлады Вадигуллин Рамил Тукай районы җыелма тоқымы. Ике күлә тұрған смайл һәм 3 йылмая тұрған смайл. Рәхмәт! Так, әйдәгіз әлі капитанларға көчлерек, жиддерек алкышлар берейік. Менә бит алар! Әфәрин! Әфәрин! Рәхмәт! Ұзатам сезне сәхнә артына. Так, біз дәвам итәбез, безнең алда бер генә бәйге калды. Сезнең алкышларыгыз йолдызлы номер, йолдызлы бәйге. Һәм йолдызлы бәйгені башлый безнең Дилюс улы Казан, каршы алыгыз. Барлык командаларның инде йолдыз белән чыгыш яусалары инде билгеле. Дилюс улы командасы йолдызны чыгыш барышында табарга булды. Нәрсә, әйт әле, Алиса, анда бер кем бармы? Дилияр Дилюсович, сезгә Рамил Закиров ишекне вата-вата керә. Кертимме? Уф, туйдырды битерде. Дилияр, ол инде мине командаңа. Рамил. Но, юк, Рамил, син миңа туры килмисең. Ничек туры килмим? Мин бөтен җиргә туры киләм. Даже Зиннурның клибына туры киләм. Кая?
Гөмірлер үтте, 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 ой, бақыт күтте, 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 шулай яшлегімді келе қоласы. Хей! Yok Ramil, тура келмей. Әйда бүтән жырны. Бар, ана. Эхин шеплері, татар ешлері, алыға барабыз, бірге біз бұлдырабыз. Все, Рамиль, кит әлі, пожалуйста. Нәрсе әшлі бұл Рамиль Закиров, кіші қорқытып йөрі. Алиса, әйт әлі, тағын команда. Дилияр Дилюсович, сіздің білен Булат Батулла ойнарға тіле. Кім? Батулла. Я думал, Сава. Үзіне шулай деп ет, емі? Нәрсе, тағын нәрсе, ненде яңалықлар? Дилияр Дилюсович, сізге Филипп Киркоров келді. Ну, давай кіртіп қора. О, Филипп, братан! Чё, как дела, братан? Нәрсе, менің білен шығыш ясарға тілейсің ме? Алиса, бұшын Филипп Киркоров түгіл, ол татарша білмей. Ничек шояртамын, қара? Алыңды бені. Рамиль! Өйдейінді. Қорқытып жібердің. Алиса, мен бет айтам, Рамиль кіші қорқытып ері ол деп. Так. Тұқта, сен нешік мұнда кірдің? Неге кірдің? Мен мұны копи-центр деп ойладым. Менің фотография шығартасым келейді. Міне сен ама, ненде ол фотография? Ненде фотография? Салават Рэмбо. Ай, тұқта, менде даңды фотолар бар, қара, Венера, Шакира. Тыңналі, сен мен ашыйсың. Әйдәлі бір ұтырып, сөйләшіп алып, иденге ұтырсақ сөз етмейсің ме? Міне бұлай, иденге ұтырсақ сөз етмейсің ме? Жоқ, енді мен бет ғади ауыл қызы. Әйді. Тыңналі, Венера, сен нәрсе білен шүгілленесің? Мен институтта оқимын Мәскәудә. Халықлар мөнәсәбәтләре институтында бірінші курста. О, міне сен әме, круто. Сен? Мен де шунда енді плюс-минус. Ярар, міне мен көптен тігі нешік сұрарға да білмем енді мені нешіктір еш смущает. Міне мен 3-ші курста, менға 20 еш, сен 1-ші курста, сен 18 ештірінде емі. Ну да, плюс-минус. О, қарай, Йылдыз түшті. Әйт қиялыңны. Қиялымны ма? Келесі елға шаяртыны Дербышкада уздырмасындар еді. Дұрыс айттың. Кері ұшып кеттілер Йылдызлар. Тұқта, Йылдыз дегенне, мен бет ұныттым. Мен бет бұл шығышқа нендедір де болса артистны шақырға, Йылдызны шақырға тиеш едім. Ләкин сені ғади студентканы ұшыраттым. Ой, сенға точно 18 ме? Шоярам енді, шоярам. Міне шындай ол ғади Мәскәу студенткалары. Той күлмәгі, ақ епәкті, қызлар көйе, ақ қышлар, ақлық бету, сафлық бету, яусын айда алқышылар. Той күлмәгі киген қыздар, күнне шыплауларылай. Той күлмәгі бір күннікмі, той күлмәгі ғымырлы. Той күлмәгі киген қыздар, күнне шыплауларылай. Той күлмәгі бір күннікмі, той күлмәгі
көрәсің ма, айвазның сілегейлері оғып шықты. Ярай. Дүрсінде әйткенде, түгі әйтәлер міне, түрлі артист керек деп Йылдызлы номерға. Түрлі ней, әмін ғади студент қыны таптым. Ол менім Йылдызым. Ғади студент кеде. Мен бет Рәсайның һәм Татарстанның халық артисткысың. Сіздің алдығызда Дилюсулы һәм Венера Хатуна Ганиевайда рахмет. Так, Дилюсулы рахмет. Девам итәбез. Тиз арада Ақтаныш Нәмәкәй қаршы алығыз. Hey! Сәлем достар, біз сізге өзіміздің Йылдызлы номеріне тәқдим етірге әзір. Білсеңіз, кімді біз сайладық? Қазір ненде ел? Ну, дүрісіңін айткенде ауыррақ ел енді. Йо, сен аңламадың бағай. Ненде қазір ел? Ну, тігі ел білән шағыштырсаң, жеңілірек. Сен оңғарарақ бағай ма? Айда бұтан шарак сұрайым. Икенші ел ғанынды ел? Високосный, қабисе елі. Ага, сен оңғара, понятно. Так, оқылы кішілер бар ма команда? Қойаман тұрым кетіп тұр әлі? Ненде қазір ел? Зәңгер су еланы елі. Дүріслік кәнім. Тоқтары, сен кімсің вообще? Мен ме? Мен ол сен, келешектен. Әйе, шылай де. Мұнамдағы татуировканы көрсет әлі. Ауыл сабын білән біте екен. Анда нешік келешекте барсы да? Сенің біләсің келе ме? Әйе. Олай саттыңла. Сен бет әйді шайыртансың, Рузиля білән ери башладың. Рузиляның ары тошлап кетті сені, Дониярға. Доняр қайғырды ұзақ, дұстының қызын алып кеткенге. Қызлар білән аралашмай башлады. Анар ғұммен зәңгерлер арасына кетті. Ого! Илмирны да ләктірді өзі білән. Ого! Біздің білән нәрсе болды соң? Қара. Аха, мұнсы мендірін деймі? Yok, bu İlgizer. Ол бір тапқыр қош ясатты да кетті шыннан. Миниханов Хаман рәйіс ме? Yok, Пашка. Алар исімдер бойынша кетті бет. Рәйіс, Мансур, қазір Пашка. Әйтәлі, біз бұл финалны жеңдік ме? Әмін әміні көрірге керек. Әйдәгіз көрсеттім. Әйді. Нешігінді жеңілдік? Ришат, әйді шығынды. Сюрприз болмай, жеңілдік. Бұл нәрсе менің арқада міне? Жоқ енді, сенің арқада түгел. Сен бүтін ейбіріне де ейбет ішеді. Міне біз yazған мезектің бүтін үсінде кірттің. Жюри ағзалары вообще шоқ қаттылар. Томашашылар күшкі алқышаудан тоқтады. Ну неге сен собалар үшін шықтыңсың? Вәне, сіз собалар түгіл міне? Жоқ. Біз өзі біздің Йылдызлы номерға шықтық та Ришат Тухватуллин деп шулайттырып бастық. Хәм қатып қалдық шулай. Сен шықмадың. Біз тұрдық шушылай 4 минут бойы. Сіз нәрсе үшін бұршыласыз? Шушу 100 мың үшін? Айдағыз мен сізге өзім берем 100 мың, мәңе? Жоқ енді, Ришат, бізге ақша керек ме? Сен білесің ме, біз нешенше сезон мұнда ойнайбыз. Аңладым. Айда, бүтін ақшаны алып шақ. Қоян сізде шының қатлы ақша. Әлі көптен түгілген той білған еді. Шында ползункиға ақша жиған едік. Оңлайынды, Ришат, іш ақшадан түгел. Бізге ақша керек ме? Әкім менің білән келіш ме? Ақшаны алсын да шығып кетсін сахнадан.
Керек түгел икән, ладно, егетләр, мен тогда башка командаларга акчаны бирәм. Алыгыз. Туктагыз әле, туктагыз. Нинди башка командалар инде? Доньяр, син жүләләндең мәллә? Как будто бу акча сиңа кирәкми. Кирәкми? Аха, кирәкми дисәң, әйдә, алабыз да киттек. Стоять! Нәрсә? Акча шулай җиңел килә дип уйлыйсызмы? Мин җәй буе онлайн курслар үттем. Мәсәлән, инглиз теле курслары. Hello. Яңадан инде патриотик курслар. Ну, инглиз телен оныту курслары. Мин hello дидемме? Нәрсәне аңлата ул? Астролог, нумеролог, таролог курслары. Булары барысы да инде әлбәттә нарколог күзәтү астында үтте. Ничек ашык чыгышлардан курыкмаска? Ничек президентның ашык чыгышларыннан курыкмаска? Булары барысы да дөньяда любой вакытта кирәк була торган әйберләр. Нәрсә сөйлисең син, ә? Безгә акча кирәк. Акча? Юк, акча кирәк. Тагын бер кабатлагыз. Безгә акча кирәк. Дөрес, егетләр. Акча кирәк дип яшәргә курыкмагыз. Бу миллионерлар мышлениесе. Мин моны Рөстәм Бурышев курсларыннан беләм. Һәм шуны исегездә тотыгыз. Әле 1 минут элек кенә сез бер кем түгел идегез. Нәрсә? Син кем соң безнең өчен хәл итәргә? Минме? Но мин азрак кына. Нык. Яхшы актер. Нәрсә? Син актер? Әйе, актер! Не килешмисең менә? Әйдә дуэль! Әйдә! Әйдә! Җитте! Таң калдырган, җиңүткән чемпион берәү була. Бу сәхнәгә чыккан өчен, тугыз уен язган өчен, бер әйбер генә кирәк. Алкышлар астында янам, хыялда кырланам, жюриларны күлдерә алсам, жанатым тугры булса, үтәрме финал аша, хыялым чынлаша. Сезнең каршыгызда Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Ришат Тухватуллин иде. Актаныш командасы нәмәкәйләр. Рәхмәт. Нәмәкәй Актаныш! Киләсе такым Саба егетләре. Саба, каршы алыгыз. Кадерле тамашачылар, телефонларыгызга төшерсәгез дә була. WhatsAppка җибәрерсез ахырында. Sabaken Fields тәкъдим итә. Кино арасында ток-шоу. Хәерле кич, кино сөючеләр. Әле күптән түгел генә Россия прокатында Татарстан киносы чыкты. Микулай фильмының режиссерын һәм генераль продюсерын Илшат Рахимбайны сахнага чакырабыз. Алкышлар. Исәмсез Илшат. Исәмсез. Фильмыгызны чыгуы белән котлыйбыз. Рәхмәт. Һәм инде беренче сорау. Тагын шундый экспериментларны көтәргәме сездән? Әйе, әлбәттә көтәргә, менә күптән түгел генә Спилберг белән сөйләшкән идек. Зәңгәршәлдән боевик ясарга уйладык. Аннары кичә
Джонни Депп белән сөйләштек. Менә Пираты Карибского моряның яңа өлешен Лоиш районында Кама диңгезендә төшергә уйладык. О, менә бу шә. Вот. Нара Бекмамбетов белән күрешәбез 11 сентябрь көнне. Уртак фильм була димәк, әйме? Юк, җомгага бергә йөрибез. Менә сезнең фильмыгызны чит илләрдә карыйлар. Алар ничек ан турында уйлыйлар микән? Бик яхшы уйлыйлар. Рәхмәт. Менә күптән түгел Тарантино үзенең рецензиясын җибәргән иде. Карап үтик экранда. Бик улай, бик шәп булып чыккан. Башта бит аңламадым. Диди крашыдай. Аны бары тик 1-2-3 тапкыр карарга кирәк. Аннан барысын аңлый башлыйсың. Менә миндә андый бюджет булса, кроваттан да тормас идем. Акча түгел бит ул, әдәм көлкесе. Әйтимме сиңа, әйтимме? Мин бит туганда крашын. Мин крашын, син крашын, Алла крашын, барысы да крашында. Ярый, әйдәгез залда отырган тамашачыларның сорауларына җавап бирегез. Ярыймы? Исәмсез. Исәмсез. Мин белгәнемчә инде сез Татар КВН лигасында катнашып чемпион булдыгыз. Хәзер инде режиссер һәм продюсер. Әйтегез әле, сезгә менә КВНдагы тәҗрибә белән сезгә ярдәм иттеме, юкмы? Әлбәттә ярдәм итте. Бюджетсыз эш итәргә өйрәндек. Һәм әйтеп үтәсем килә. Aviasales. Ярый, киләсе сораулар бармы? Илшат, хәерле кичләр. Менә шундый сорау, Виктор Сухоруков безнең Казанга килде. Бик мотор шушындый кеше ул. Һәм гомумән менә нәрсә әйтә аласыз аның буенча һәм аның фикере Казан турында ни дип әйтте ул? Әйдәгез Виктор Ивановичның фикерен үзеннән сорап, үзен карап китик экраннарда. Рәхим итегез. Татарстан, я приветствую тебя. Я кланяюсь твоему народу. Это история татарская, это история начала, возможно, начала создания какой-то своей киноимперии в Татарстане. Давайте будем вместе строить кинокомпанию в Казани. Вить Сухоруков. Иншалла, булыр шулай, чөнки бар бит Рахимбай. Рәхмәт. Арый. Сіз мен Илшат Рахимбайды һәм Соба егетләре иде. Бик зур рәхмәт. Кино арасында Соба егетләре. 3-нче сезон. Хәзер сәхнәгә чыгалар. Арчадан Кычыткан токымы каршы алыгыз. Файзуллин, стоять! Нишлисең син? Нәрсә булды, начальник? Син беләсеңме кемнәр булар? Кемнәр? Булар бит Татарстанның танылган дуэты. Шәрифҗан Фашили? Юк инде син чын. Кемендә? Туктале Файзуллин. Бу бит Булат Байрамов белән Ләйсән Гимаева син нәрсә? Җегетләр, нинди беспредел бу? Гафу итегез, зинһар. Ышкындырыгыз безне. Обезьянникның Вазик водитель яңа кеше иде. Бутаган ул сезне бәйләргә тиеш түгел иде. Сержант! Чыгали! Да, слышусь. Ишкымыннан бар, премияңны кисәм. Мен ишеткән идем полиция гарәттән бөтен кешендә алалар дип. Ну моны хәтта дип уйламаган идем, конечно. Дөрес икән. Гафу итегез, зинһар. Сезгә чай, кофе. Әйе. Кофе. Без кайтсак буламы инде? Всё. Яңгыш булгач. Кайтмагыз, ха. Монда булгач берәр нәрсә табабыз. Әйдәгез. Миңа карап утырыгыз. Ха, табарбыз берәр нәрсә. Утырыгыз, утыр. Аха. Менә монда мин риза дип кул гына куйыгыз әле, зинһар. А бу нинди документ? Тагын булмады, Файзуллин. Әйттем мин сиңа глухарны яу булмый дип. Ярар. Значит, без сезне хөкем итәбез. Нәрсәгә? Значит, сез артист эшчәнлегеннән кергән акчаны налоговыйда күрсәтмисез. Без барысында күрсәтәбез, барысы чиста, бөтен налогларын түләп барабыз. Күрсәтәбез. Булат, сезнең 10,846 сумыгыз монда роль уйнамый. 11,312. Ярар. Менә Ләйсәннең соннарын нишләтербез?
Улда күрсәтеп бара, ул түли барысында. Чисто. Түлейм. Сен шуның хәтле акча бар менә? Қойдықыш сөйлешер бе? Так, разговорчики. Ярар. Бірінші шулай болсын. Мынамын икенчесіне нәрсе диярсіз. Значит, сіз үзігіздің вайынларыңызда КВНщикларның мәзәкләрін урлайсыз. Yok, ялган. Барысы да үзебез уйлап чыгарабыз. Мин уйлап чыгарам, менә бу башым белән. Ул уйлап чыгара, әйе. Үзеңіз, значит. Үзем. Ихтибар экранга. Әйе? Минем хатын. Мин уйлап чыгардым менә. Үз башым белән. Менә монысына нәрсә диярсең? Бу минем хатын түгел, бу монтаж. Мин түгел. Хәзер бөтен артистларга да монтаж ясыйлар. Так, отставить. Значит, біз сізні 20 елға түрмәгә хөкім итәбез. Әйе? Нәрсә 20 елга, нишләп шулай күп? Ну, күп, конечно. Нишәтәсең, әйттем ишинде хәзер. Ой, Алла, әйткән иден, ана, әниеме? Алып барушыға кеуге шықмады еп. Әйе? Неге? Неге? Нидер биге? Юмырың үзенеке түгел, урлаған, налоговыйға процент түләмей. 10 ел дәвамында тәмле көрәш тапшыру алып бара. Ник бір қатқан бәліш кисәге алып қайтса иде. Пул! Сен бүгін нинди көр икәнен беләсең мисың? Нинди? Безнең өйләнешүбезгә 20 ел җаныкаем. Шул уңайда ник бір роза чәчкәсе бүләк иткәнең юк? Все, не могу мин больше, айрылам. Лейса, байрамы, уф, кем әлі сіз анда? Тыныштаныңыз, зинхар. Бұл бит Булатның гадовщинаға сюрприз, пранк. Сюрприз! Нәрсе? Пранк? Ага. Сюрприз! Файзамен кеттік. Сен менә шулай итеп шаяртмакчы булдың инде. Не, қызығыш? Қызығыш. Қызық? Қызық дия. 3 қыз таптым бит инде. Келермін да. Менің әлі малайды алып қайтасы келе қане. Нинди балай? Сіз бит инде қарт. Дұрыс. Өзің сен, Зүлфәт Хаким. Зүлфәт Хаким, шундай шәп шаярттың, қадірлім. Қаралі, сен шынлап та бұл әйбірні менің үшін ойлап шығардың мені? Әлбәтте, инде қадірлі матыр. Файзулин стоять. Бұларны, ой, стоп. Сізді тоқтатыра кереқа 4-ші сартына точно кетесіз? Тоқталы кетіп тұрады, келелі мұнда. Әйді шаярт сәхнесінде басып тұрабыз, шынды рахат. Мына бұл мезгілдерінің тәмен тұтып, тұйып қоласы келе. Қадірлім, бәлкім, өзі біздің яшілік мәхабәтін, миллионларының яшілік мәхабәтін, яшілігім шешмелерін жырларбыз, а? Әлбәтте жырлайбыз. Сіз қаршы түгелдер ме? Бірге жырлайбыз мұз, а? Маңлы шишмә, уяна киш, гүлі бақшасын үйгіріп шығам, кәм маңлана көрінмей қиш. Шайдаңыз бірге, яшілігім шишмәлері, Ирақта халқым мұңларында, ауылда гармон тіллерінде, қалыр юғалмас шишмәлер. Айда? Яшілігім шишмәлері, Ирақта халқым мұңларында, ауылда гармон тіллерінде, қалыр юғалмас шишмәлер. Қалыр юғалмас шишмәлер. Шығыш жасады Татарстанның атқазан артисті Лейсен Гимаева. Танылған алып барышы, шаумен Булат Байрамов. Әмінсі біздің студент Шаярам. Танылған жыршы Илназ Гарипов.
Әйтегіз алқышлыйбыз Арша Қышытқан тоқымы. Хаминде йылдызлы номер бәйгесінде бір генә тоқым қалды. Ул да болса Тукай жиылма тоқымы. Қаршы алығыз! Hürmetli dostlar, biz bugün mында жиылдық. Тукай районы Қызылтәпе ауылында, ауылның главасында Булат Юнусовичның юбилейі. Булат Юнусович, сізді hürmet етіп, біз шақырдық жыршы, қаршы алыңыз Татарстанның халық артисті Филюс Кахиров. Хайырлы кеш, hürmetli қонақлар, hürmetli Булат Юнусович. Сізді ихластан туған күнігіз білән тәбрик етем. Әлбәттә, шатлық, бәхет, тазалық. Менә шуны әйтәсем килә, Булат Юнусович, сіз бик кирәкле кеше. Чөнки сіз глава. Шул глава булганга күрә, сіз кирәкле кеше дә инде. Һәр вакытта да глава булып калып, кирәкле кеше булып яшәргә насыйп итсен сезгә. Чөнки глава булмасагыз, сезнең кирәгегез дә юк, по сути. Бүләккә инде ишар. Фонограмма кая? Булат Юнусович. Ничек дип әйтим инде? Йөрәгемнән сулыгып чыккан бер җырымны сезгә бүләк итәсем килә. Җибәрегез инде давай. Кушалмый бүгін паходу. Ничек кушалмый? Вақыт сузығыз, вақыт. Инде вақыт, нәрсә белән сузыйм? Сіз бит артист, вақыт суз. Булат Юнусович. Шундай хәлләр була инде, әлбәттә, технические неполадки. Ул безне дә урап үтмәде, шуңа күрә инде. Булат Юнусович, Тукай районы турында йөрәгемнән сулыгып чыккан бер шигырьне бүләк итәсем килә сезгә. Хайван. Тукай районы бай район ул. Нәрсә генә юк монда. Бар үләне, бар болыты. Әнә сыйыр басып торганда. Чабыгыз кулларыгызны. Әткәмен кемнең теле. Бу бит Тукай районы. Браво! Браво! Үтерәмме сине? Браво! Ярый җәмәгать, кунаклар, инде миңа калса, шушы хөрмәткә берне күтәреп тә куярга кирәк. Бу бит хәләл юбилей. Ханаңны. Алай булгачтын берәр калак салат күтәреп, шәкәштереп кабып куягыз. Алдан әйтәләр аны дивана. Филюс Кахиров! Минеке түгел. Җырламасан түләмиләр. Я встретил тебя, субханаллах, увидел тебя, альхамдулилля, какой хороший, машаллах, мы будем с тобой, альхамдулилля. Я встретил тебя, субханаллах, увидел тебя, альхамдулилля, какой хороший, машаллах, мы будем с тобой, субханаллах. Филюс Кахиров! Филюс Амбаров? Филюс Кахиров! Әй. Қора ұясы жырымы? Инде қора. Ки қаз юллары. Менде анда жыр юк? Ничек юк, мен сеңа флешкасы белән бергә бирдем бит аны. Нәрсә соң флешка? Каралы, мин алдан кисәтеп куям, айма. Акчаны мин сездән арттырыбрак алачакмын. Күпме? 200 мең. О, күп бит бу. Ашатасызмы соң? Первый, второй голубцы. 4500 сөйләштек. О, килештек. 2000 Рифат Зариповка. Нигә аңа? За подгон. Ул сволыш белгән монда нәрсә буласың, шуңа күрә мине җибәргән ул. Дин, хөрмәтле кунаклар, белдерү бүген бәйрәм вакытында залда флешка жогалды. Кемнәр тапкан зинһар өчен диджейга китереп бирегез яки Татарстанның халык артисты Филюс Шишкановка. Филюс
Кахиров. Дин. Куям. Филус Кахиров. Yok bu çırda түгел bilmem ben. Чырламасаң жибермейлер. Жибермейлер. Эти сумки мне муж купил. Кольцо с бриллиантами муж купил. Не муж купил. Муж купил. Муж купил. Филус Кахиров. Hayvan. Утырамын сені. Дин. Мәгълүмат. Хөрмәтле Татарстанның халык артисты Фикус Яфраков. Филус Кахиров дим. Мен сезнең флешканы таба алмадым. Менә монда ноутбукта килде китте бер җыр тапканым, кушам шуна. Хәзер кушам мин сиңа. О, менә монысы минеке. Хөрмәтле Булат Юнусович. Ике кыз юллары югары исемен кабатлап таныймын йолдызларына. Yıldızlarına rahmet Bulat Yunusoviç. Кадерле дуслар, бу чыгыш белән нәрсә сөйлисе килә? Тукай районы ул. Ай, күп сөйлисең, 4500 бир дә киттем инде бай. Тукай җыелма командасы. Татарстанның халык артисты FIFA Уйнаганов. Тукай җыелма такымы. Алкышлар. Дә, менә моның белән бүтән бәйгеләр тәмам. Шуңа күрә барлык такымнарны чакырам сәхнәгә. Каршы алыгыз. Дилүс улы, Нәмәкәй, Саба егетләре, Кышыткан һәм Тукай җыелма такымы. Беренче булып, Йолдызлы номер бәйгесендә чыгыш ясадылар Дилүс улы такымы. Дилүс улы һәм Венера Хатовна, анда Рамил Закиров та булды. Дилүс улы 4 көлә торган смайл һәм 1 елмая торган смайл. Рәхмәт. Аннан соң чыгыш ясадылар Нәмәкәй, Актаныш һәм Ришат Тухватуллин. 4 көлә торган смайл һәм 1 елмая торган смайл. Аннан соң Саба егетләре чыгыш ясады. Илшат Рахимбай белән, 3 көлә торган смайл, 2 елмая торган смайл. Аннары чыкты безнең Кышыткан, Арча, Булат белән Лейсен, Илнас, анда йолдызлар бик күп булды. Безнең 2 көлә торган смайл һәм 3 елмая торган смайл. Һәм тәмамлады Тукай җыелма такымы һәм Филус Кахиров. Барлык жюри әгъзалары да көлә торган смайл күтәрделәр. 5нче урын. Каршы алыгыз Рамил Агдеев.
Достар, бик зур рәхмәт барлык тамашачыларга килгәнегез өчен. Әйдәгез үз-үзегезгә көчле алкышлар бирик. Зур рәхмәт. Безнең Әйдә Шаяртның 4нче сезоны тәмам дип әйтергә була. Һәм инде безнең Татар лигасының 28нче сезоны. Менә шулай иттереп безнең 2нче елга инде юбилейный сезон, Әйдә Шаяртның 5 еллыгы була. Һәм инде 5нче урынны әйтәм, бүгенге уенда безнең 5нче урынны яулады Кышыткан Орша командасы. Алкышлар. Шакур! Миңа уен бик ошады. Даже Рамил күбрәк сөйләде. Әбри күп сөйләгәннән азаплап тормыйм кешеләрне. Гомумән алганда командалар, тукымнар әфәрин. Менә дигән дәрәҗә күрсәттеләр. Һәм инде бу финал өчен чыннан да шәп уен булды. Әлбәттә, халыкның килгән халыкның кайфын күргәннәр өчен аерым зур рәхмәт менә команда исемнәреннән. 4нче урын Саба егетләре. 4нче урын Саба егетләре, Саба районы. Киләсе 3нче урын Әбри Хабриев. Барлык командаларга да бик зур рәхмәт. Минем инде Әйдә Шаяртта булмаганыма 5 былтыр. Күп уеннарны төшереп калдырырга туры килә. Килеп өлгереп булмый монда. Я җитешеп булмый, я башкасы, я тегесе, я монысы дигәндәй. Менә Әйдә Шаяртның гомумән татар дөньясында Шаяннар һәм Тапкырлар клубы дөньясының артканы, киңәйгәне, зурайганы сизелгәннән сизелә. Тамашачылар һәрбер шаяруны кабул итеп ала. Кайбер шаярулар әлбәттә атмый, кайберләре ата-аның өчен, атмаганнар өчен борчылырга кирәк түгел. Ул сынау, ул һәрбер сәхнәдә чыгыш ясау, һәрбер урыс әйтмешли приколны сәхнәдә әйтеп карау, яңгыратып карау, ул һәрберсе дә сынау. Рәхәтләнеп ял иттем, барыгызга да бик зур рәхмәт. Инде 3нче урынны без Тукай районы командасына тапшырабыз. Алкышлар 3нче урын Тукай җыелма тахымы. Рәхмәт Әбри. 2нче урын Айваз Садыров. Быелгы сезон шактый минем өчен киеренке булды. Беренчедән мин бу сезонда 1-2 уенны төшереп калдым. Шуңа күрә ничектер объектив картина өчен беренчедән тулы бәя бирә алмыйм. Икенчедән менә ул уеннарда минем бәяләр булмаганлыктан мин кемдер каршында бәлки гаепледер. Ләкин шуны әйтә алам. Менә хәзер бүген бәяләр алган командалар барбер гадел булды. Бәяне барбер бирә безнең халыкның алкышлары, халыкның елмаюлары. Моңа иң зур бәя. 2нче урын. Чыннан да bir kişilik komanda өчен мондый дәрәҗәгә килеп җитү ул зур көч һәм зур интрига команда. Зур интрига. Зур көч сорый Дилүс улы Дилияр. Бер генә медаль юк, берәү түгел. İkinci урын финалда yolladı Дилүс улы. Һәм инде интрига. Кем чемпион микән? Барысы талаша хәзер. Юк, булар чемпион, юк, булар чемпион. Зәйнәп папа. Зәйнәп Фәрхетдинова, каршы алыгыз. Кем чемпион? Гомумән уен турында берничә сүз. Беренче әйтәрсе килгән сүзем искитмәле яшьләр, искитмәле кызыклы командалар. Җыр сүзлелек, үткенлелек буларның барысында да бар. Айрым гына чыгыш ясасалар да һәм командалап чыгыш ясаган. Буларның барысында да шуның кадәрлек әйтәбез, искрометный юмор, чынлап та ризалашасыздыр. Шуның кадәрлек үткен һәм югары дәрәҗә. Шулай булып безнең юморыбыз шушындай дәрәҗәгә күтәрелгән.
Һәм ул элегелектән килгән, безнең ата-бабаларыбыздан килгән юморның нишкәлеген аңлап, тиешенчә дәрәҗәсенә җиткереп биргән командаларында барыгызга да рәхмәт. Сез барыгыз да молодцы, афәрин барыгызга да. Чемпион, сезнең алкышларыгыз белән һәм инде һәммәгезнең күзәтү астында бүгенге көндә чемпион исемен яулады. Кем? Нәмәкәй Актаныш! Быелгы финалның чемпионнары Актаныштан Нәмәкәй токымы! Һәм әлбәттә опоралары. Дуслар, кадерле тамашачы, кадерле телевизор караучылар, шушының менән финалыбыз тәмам. Зур рәхмәт караганыгыз өчен, килгәнегез өчен, алкышларыгыз өчен, көлүләрегез, елмаюларыгыз өчен. Зур рәхмәт сезгә. Киләсе очрашуларга кадәр безнең сезоныбыз алда, күрешербез. Сау булыгыз. Пока! Әйдә шаяртны карагыз, килегез, көлегез, яратыгыз.